Миннегол сусаклагычы 1997 елда төзелә башланып, 2003 елда файдалануга тапшырылган. Бу еллар ичендә объектта конструкцияләрне агымдагы ремонт буенча гына төзекләндергәннәр. Нигездә сусаклагычта 7 агрегат эшли. Быел шәһәрнең барлык халкын тәэмин итә торган иң зур сусаклагычның берсен масштаблы реконструкция көтә. В реконструкцию входит это замена агрегатов в количестве 7 штук, замена трансформаторов, замена всей кабельной продукции, это силовая часть полностью. Ну и еще, если деньги останутся, то поставить расходомеры для точного учета воды, подаваемой в город, так сказать. Это у нас проходит первый этап. Второй этап это будет уже, наверное, планируем, не планируем, надеемся, то, что запланируют на будущий год. Там уже входит у нас это и скважины, обвязка скважин полностью под автоматику, чтобы уже мы могли видеть в городе Бавлы у себя на работе или в диспетчерской, видеть, какие скважины у нас в данный момент в работе, вплоть до установки там видеокамер. Рафаэль Шаймерданов сүзләренчә, реконструкция вакытында су белән өзлекләр булмаячак. Во время реконструкции планируем так, с подрядчиками мы встречались, то, что будем постепенно менять, устанавливать новые агрегаты, но при том, данные агрегаты, которые находятся в данный момент, они будут работать также и снабжать город. Вот. После замены установки новых уже агрегатов будем менять уже те агрегаты, которые на данный момент. Поочередно планируем по два. Водоканал башлыгы сүзләренә караганда, хәзерге вакытта предприятиедә электр энергиясен кулланган иң зур объект Миннегол сусаклагычы. Бирдәге җиһазлар электр энергияне күп сарыф итә. Алга таба реконструкциядән соң энергия чыгымнары 15-20%-ка кимүе көтелә. Ноэль Гөлфанов водоканал предприятиесендә 9 елдан артык эшли. Ул янәшәсендәге Миннегол авылында яши. Һәр сменада 2 оператор эшли. Алар барлык агрегатлар урнашкан төп бина өчен генә түгел, скважиналар өчен дә җаваплы. Иртән эшкә килгәч, бөтен инде карап алабыз инде нәрсәләр, ватык ни сораштырып. Шул дип алабыз да, аннан шул обходка барабыз инде, скважиналарны кайсы эшләйме, эшләмәйме, бөтенсен тикшереп чыгабыз. Бер нәрсә парыф булса, чакыртабыз инде слесарларны, нидән диспетчер аркылы. Алар килеп җитәләр инде вакытына. Әлеге сусаклагычта реконструкция эшләре башланмаган, бу атнада подрядчы оешма белән эш планы һәм графигы тулысынча расланачак. Соңрак подрядчылар насосларны алыштыру эшләренә керешәчәкләр. Айгүл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Баулы телевидениесе.